Мәхмүт апа, хәерле кич. Ни хәлләрдә яшәп ятасың, җанкисәгем? Эй, нинди җанкисәге булсын инде 80-гә җиткән әнием. Җан киеге диген, бибинең күрше. Бик әйбәт әле хәлләре бу арада. Аллага шөкер әле хәлләре. Бик әйбәт әле. О, кара әле никадәрле халык җыелган бит. Күрмичә дә торам. Карале, чынлап та, исәнмесез? Нишләп йөрисез? Театр карарга килмәгәнсездер бит? Менә сиңа кирәк булса, менә сиңа мә. Эй, шул. Әллә, карале, теге кем дә килгән түгелме соң? Яшь чагында минем арттан чапкан теге Габделхәйдәр дә. Чынлапмы? Чынлап булмыйча инде. 90-га кадәр минем арттан чапты ул. Борылып та карамадым үзенә. Бик матур карт күренә түгелме соң? Сакал мыегы төзәтелгән, түбәтәгән. Эй, җаным, белмисең генә син аны. Бик батный карт ул. Шулаймы? Әйдә, бар, бар, бар. Нәрсә карап каттың? Үпкәләдеңме әллә? Менә дигән хатының өстеннән йөреп 90-га җиттең инде, акыл керергә вакыт. Йөздә тире чыга башлый ул. Әле тукта. Үткән елны бит үзең Габделхәйдәр мескендә гүр иясе булган икән дип күз яшьләреңне түгеп утырган идең түгелме соң? Эй, шул, карале, чыннан да тотып җибәргәнмен шул. Китте шул инде, китте. Китте шул инде, китте. Эй, җаным, җаным. Бигрәк нәрсә булды инде мәрхүм. Китте шул инде, китте. Бигрәкләр дә Бу кеше ул түгел икән шул. Ошаган гына икән ул аңа. Бик тиз күңелсезләнәсең дә куясың инде үзең. Кеше карап тора бит, үзебез генә түгел. Ие шул, ие, кара, чыннан да. Ие шул. Кара әле, әстәгъфирулла. Теге Фатыйма түгелме соң ул? Фатыйма дим, җан кисәгем. Инде монда кадәр килгән килгән. Нишләп безнең янга кермәдең? Кайсы Фатыйма соң ул? Соң әле бит инде безнең белән туган торакта яшәгән теге төнлек Фатыймасы. Фатыйма дим, җан кисәгем. Инде монда кадәр килгән килгән. Безнең янга керәсе калган. Чәйләп эчеп, сөйләшеп утырган булыр иде. Ул түгелдер ул. Шул инде шул, көлүләренә хәтле шул инде әнә. Кая соң ул? Кая утыра? Соң әнә бит инде, әнә теге кабынып китә алмаган трактор тавышларын чыгарып көлеп утыра, шул инде шул. Аңа ошамаган бит ул. Ничек инде ошамасын, ошаган, бик ошаган. 80-гә җитсәм дә әле бик әйбәт күрә әле күзләрем. Аллага шөкер. Әнә кара, теге өстендәге яшел күлмәген бер 30 ел кия инде ул. Аллага шөкер, бик әйбәт күрә әле күзләрем. Әйбәт күрә икән күзләре. Ул Фатыйманың бит борын төбендә йодрык кадәрле мие бар иде. Бик монысының юкмыни? Юк шул менә, ул Фатыйманың да бит инде Казан һавасы миңа ярамый дип Ташкентка киткәненә биш булды. Ие шул, кара әле, кара әле, онытып та җибәргәнмен шул. Карагыз әле, әгәр дә Ташкентка барсагыз, ул төнтек Фатыймасына миннән дә сәлам әйтегез әле. Кайтсын әле бер кунакка. Каян белсеннәр инде алар аны, ул бит сиңа авыл түгел. Ие шул, ие, кара әле, чынлап. Авыл димәктән, Рөстәм улым авылыма кайтарам диде бит әле. Шатлыгым бик зур, шатлыгым, ахирәткәем, бик зур шатлыгым. Кайчагында җырлыйсың да килә, җырлыйсың да килә, туфан Җырлама, Мәхмүдә апа, җырлама, җырла гына, җырла. Соң җырлыйм да алайса. Әйдә, аны нәрсәгә дип күтәреп йөрисеңдер инде бу гармуныңны уйнарга да ярамаган. Әйдә, уйныйбыз. Кайсысын уйныйсың? Әйдә, уйна инде, әйдә, бер күңелдер әле. Безнең авыл уртасыннан очып килә бер хатын, әллә ярата микән, җәеп килә кочагын. Син нәрсә инде, 80-гә җиткән башың белән лачын кочагы дип җырлап торасың? Кеше карап тора бит, акылларыннан язган икән бу карчыклар дип кайтып китмәсеннәр тагын. Ой, харап булган икән. Мәхмүдә әбиләре җыр җырлаган икән.